Тормыш көрәш, ул көндәлек көрәш. Зур бурычлар куйсан алдыңа, тынычлана алмый, төннәр йоклый алмый, тормыш кайный синең җаныңда. Мин булдырам дием, җыенсыз ганып куйсан, аякларын булса җитезләр. Язмыш шулай алдан язылган күп, тормыш бераз барысын тигезләр. Раббым үзе алдан ярдәмнәрен салыр, читтә калмас дуслар, туганнар, читтә калмас хәтта дошманнар да, кылда селкетми яши торганнар. Барыс җиндә без җаваплы җирдә, куйгач алга изге бурычлар, эшләреңне эшлә, җиткер җиренә, һәм ниһаять инде тынычлан. Канәгатьлек хисе бик тиз генә килмәс, бәлки кирәк булыр көтәргә. Нәтиҗәләр көтеп җирдә яшәгәндә, үз-үзеңне разый итәргә. Автор Гөлнур Галимова.